بالفلق من شر ما خلق ومن شر النفاثات. Татар авылларына хас булганча Чыта авылы көне дәгадан башланды. Әлеге бәйрәмне халык көтеп алган. Шуңа да мәйдан тулы иде. Күптән күрешмәгән авылдашлар, классташлар шәһәрдән очрашыр өчен кайтканнар. Ак яулыклы әбиләр бу бәйрәмгә сиенеп туя алмады. Шуй бу бәйрәм бик әйбәт булган бу. Ничек оештырганнар моны? Рәхмәт миннәргә бик күп чапты. Бу бик зур бәйрәм. Безгә бик ошый, бик матур. Рәхмәт алып баручыларга, оештыручыларга. Ошый күңелле генә үтсен, яңгырлар яумасын, яңгырлар тыныч булсын. Киләчәктә дә шулай булсын. Рәхмәт. Бәйрәмне оештыруда авыл халкы, яшьләр һәм Чыта авылыннан чыккан күренекле шәхесләр ярдәм күрсәткән. Авылның яшьләре булышты, мәйданнарны ясарга менә, урындыкларын ясарга, сәхнәне килгән артистларны, утлар, аппаратураны барсында якташыбыз танылган көрәшче, Билбау көрәше федерациясының вице-президенты Тимирбаев Вакиф Бариев үз өстенә алды. Рәхмәт аңа. Инде бүген шул көрәшләрнең берсе, минем иң якын достым Вакиф Бариев оештырган монда менә Чыта авылы көне, спорт, сәнгать бәйрәме, бәлкем кемдер әйтер инде, кызу урак өстендә кирәк микән дип ләкин әйтәсем килә, бу халыкны берләштерә торган дусларны, классташларны. Мин шанам бу авыл көненең тарихы булыр әле, озын гомерле булыр дип, киләчәктә дә монда әле танылган батырлар, танылган артистлар килеп катнашыр, җыелышу урыны бар дип өметтә калам. Garbuğunu kartı buyla